Исәмісіз пәндішәмбі 4 апрель яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольны таныштырам. Бүген безнең программада. Бу атнада язгы ташуның иң көчле вакыты булачак. Тавыклар суда йөзде, бузыңның тизеннән инде сулары. Бүген менә иртәнгә китте әзрәк. Республиканың су тузагында калган шәһәр районнары хакында Инзилә Хөсәйнова. Башкалада җитди үзгәрешләр көтелә. Участники игр БРИКС и саммита БРИКС с собой асфальт не увезут, поэтому будем стараться делать качественно. Казан БРИКС илләре саммитына һәм уеннарына ничек әзерләнә? Илдар Сафиуллин белеште. Рамазан айының мөслимәләр ифтары. Бирегә килгән кеше һәр берсе менә йөрәкләре тулылана. Җаннарына ризык табалар. Йолдызлы кунаклар һәм иман нуры белән сугарылган Коръән ашыннан Фәризә Мәҗитова репортажы. Татарстанда язгы ташуның иң көчле вакыты шушы атнада булачак. Бу хакта бүген Аттан тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре хәбәр итте. Соңгы тәүлектә республиканың зур елгаларында су кисәк күтәрелде. Минзәләдә ул метр ярымга арткан, Зөядә 1 метрга. Кече елгаларда тулылана һәм ярларыннан чыга. Шул сәбәпле республиканың берничә районында ишек алларына су керә. Су юллар, күперләр өстеннән аккан урыннар бар. Шуңа күрә Буа һәм Ознакай районнарында түбәнлектә урнашкан күперләрне вакытлыча ябалар. Язгы сезонның судагы беренче югалтуы да бар. Бөгелмәдә 10 яшьлек малай су астына киткән. Тагын кайсы районнарда яшәүчеләр язгы ташкын тузагына эләгә. Бу хакта тулырак Инзилә Хөсәйнова. Бүген Бөгелмәдән борчулы хәбәр килеп иреште. Подгорный бистәсе янындагы елгада 10 яшьлек малай батып үлә. Ул дуслары белән яр буенда уйнаган җирдән югала. Аны эзли башлыйлар. Соңыннан коткаручылар үле гәүдәсен ярдан 2 метр ераклыкта табып ала. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы бүген ата-аналарга бу куркыныч вакытта балаларны караучысыз калдырмауларын сорап мөрәҗәгать итте. Республиканың берничә районында язгы судан зыян күрүчеләр бар. Су кемнәрнеңдер базына керә, берәүләрнең ишек алларында йөрерлек түгел. Менә бу тышкы баз дип атала. 2гә 2, сатасы да 2. Менә ничек су белән. Мөслимнән Геннадий Пескунов 20 ел яшәп мондый хәлне күргәнем юк иде ди. Ишек алларын, теплицаларын, хуҗалыкларын гына түгел, өйләрендә су баскан. Кухняларга катты күрелде. Өйнең өсләренә катты, идән өстенә чыкты. Залларның идән астын карап булмый, шылтыр ага. Тавыклар суда йөзде, бузыңның тизеннән инде сулары. Бүген менә иртәнгә китте әзрәк. Яршалыдагы притяжение торак комплексы да бүген Венеция шәһәрен хәтерләтә. Көймәләр генә җитми. Монда машиналар тезелгән парковкаларны, ишек алларын, юлларны су баскан. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре автомобильләрне тартып чыгарырга булыша. Есть несколько машин, которые находятся. Чаллы елгасы ярыннан чыгу сәбәпле су эчендә калган машиналарның хуҗаларын ачыклыйбыз. Шуннан соң автомобильләр кыры урынга күчереләчәк. Сейчас устанавливаются их собственники и будут перемещены в безопасное место. Микрорайонга бүген Яршаллы мэры Наил Мәһдиев килде. Әлеге торак комплексны бер тапкырда су басканы юк иде ди. Ул хәзер халык йөри алсын өчен җәяүлеләр күпер ясарга кушты. Төнлә монда хезмәткәрләр кизү торачак. Работаю 10 лет. Шәһәрдә 10 ел эшлим. Мондый хәлне беренче күрәм. Гадәттә бакчачылык ширкәтләрен су баса иде. Без әлеге урыннарда тиешле чараларны алдан күреп куйдык. Ә монысы көтелмәгән булды. Так, ну все, дальше мои ноги точно не пройдут. Тукай районындагы отделочник бакчачылык ширкәте дә су тузагында. Чулман елгасының кушылдыгы ярларыннан чыгып, 4 урамны су баса. Ул монда гөрләп ага. 18 бакчачыны башка урынга күчерергә туры килгән. В подвале вода сантиметров, наверное, уже 20-30, там глубже еще вода. Әлмәт районының Шишма елгасы янында урнашкан Елхо авылында да су арта. Монда ул бер хуҗалыкка кергән кыска кунычлы резина итекләр дә ярдәм итми. Бу хәлгә этләр генә сөенә бугай. Автодорога Буинск, Ульяновск. Буа Ульяновск юлының берилешендә су асфальт өстенә чыга. Әлеге трассада хәрәкәтне шикләгәннәр. Машиналарны чиратлап кына җибәрәләр. Халык социаль шелтәрләрдә Буа районын су баса дип менә шундый видеолар таратырга өлгерде. Тик гадәттән тыш хәлләр министрлыгы моны дөрес түгел ди. Кадрлар Казахстанда төшерелгән була. Шуңа күрә интернетта тикшерелмәгән мәгълүмат таратмаска киңәш итәләр. Лаеш районының Атабай авылы янында да шулай. Ознакайда Ык елгасы аша Башкортстан ягына чыга торган түбән күпергә су күтәрелгән. Тымытык, Сөендек, Сарлы, Күктәкә, Әсәй, Урманай авылларында ташу көчле.
Монысы Казанның Мусин урамы шәһәрдә кичә көндез +13 градус иде. Кар тиз эри. Биредә күл хасил булган. Машиналар йөзеп йөрерлек. Кешеләр балаларын мәктәптән ала алмыйбыз дип зарлана. Су 9-нчы мәктәп капкасына кадәр барып җиткән. Автомобиль йөртүчеләр күлләүктә төшеп калган номерларны эзләп азаплана. В Республике Татарстан затоплены 3 низководных моста. Татарстанда 3 күперне су басты, аның икесе Буа районындагы Зөя елгасы, берсе Азнакайда Ык елгасы аша үтә. Буа һәм Кайбышта 34 ишек алдына су кергән. Без бу хәлне контрольгә алдык. Бу атнада Татарстанда язгы ташу узачак. Республиканың Кишу һәм Мәллә елгаларында боз кузгала башлаган. Минзәлә елгасы тәүлек эчендә метр ярымга, Зөя 1 метрга күтәрелгән. Чулман аръягы елгаларында су 61 сантиметрга арта. Хәзер Нурлат, Яңа Шишмә, Орча, Буа районнарында кайбер территорияләргә су керү ихтималы бар. Чара күрү мөмкинлеге бар икән, озакка сузмавың хәерле. Инзилә Хөсәйнова, Яңа Гасыр каналы. Иртәгәдән Татарстанда һава торышы үзгәрә, республикага атмосфера фронтлары якынлашу сәбәпле кайбер районнарда яңгыр, төньяк көнбатышта исә җипшык кар яварга мөмкин. Явым-төшемне безгә дулкынлы атмосфера фронты алып килә. Татарстанның йогынтысында ялларга кадәр булачак. Шуңа шимбә төнендә дә кар һәм яңгыр яву ихтимал. Иртәгә көндез 13 градуска чаклы җылытып, төнлә 5 градуска кадәр суытачак. Якшәмбедән һава температурасы янәдән күтәрелә башлый. Дүшәмбе төньяктан циклоннар күченү сәбәпле тагын яңгыр яварга мөмкин диләр гидрометеорология үзәгендә. Республикада язгы кыр эшләренә тотыналар. Бүгеннән Зәй районы хезмәтчәннәре күп еллык үләннәрне тукландыра башлады. Эшкә керешер алдыннан дуга кылып, имам Мөхтәсиб хәйр фатихасын бирде. Басулар кардан ачылып килә, димәк тукландырырга вакыты авыл хуҗалыгы белгечләре. Ашламаны Барс һәм Амазон агрегатлары кертә. Районда шундый 18 техника исәпләнә. Туфрак әзер булу белән һәммәсе кырга чыгачак. Быел 17 000 гектар уҗым культураларын һәм 4 000 гектарда күп еллык үләннәрне тукландырачаклар. Без инде кичәгә канал комиссия белән бергәләп бөтен район буенча 9 подразделениедә булып язгы кыр эшләренә әзерлеккә тикшерүләр үткәргән идек. Үзебезнең механизаторлар белән очрашып, хезмәт хаклары, кызыксындыру чаралары буенча сөйләшкән идек. Бүген әйтергә кирәк инде 100% әзерлегебез. Бүген Казан Кремлендә Рөстәм Миннеханов террорчылыкка каршы комиссия утырышын үткәрде. Анда Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев катнаша. Төп тема транспорт инфраструктурасы һәм юл хуҗалыгы объектларын саклауны көчәйтү. Бу атнада булган дроннар һөҗүменнән соң бу аеруча әһәмиятле мәсьәлә. Татарстан рәисе хәзер Украинаның махсус хезмәтләре транспорт инфраструктурасы һәм Россиянең сәнәгать предприятиеләре белән аеруча кызыксына дип ассызыклады. Алар террорчылык актлары кылу өчен интернет аша яшьләрне җәлеп итә. Мондый шартларда бар нәрсәгә әзер булып торырга кирәк. Рөстәм Миннеханов аларга объектларның саклану дәрәҗәсен бәяләп, иминлек чараларын камилләштерү бурычын куйды. Әле кичә үк республика рәисе барлык хезмәтләрнең бердәм булып, үзара элемтәдә турып эшләү зарур булуын ассызыклаган иде. Кайдадыр күзәтүне арттырырга, кайдадыр сакны көчәйтергә кирәк. Алдагы 2 айда Казан төзелеш мәйданчыгына әвереләчәк, нәкъ универсиада вакытындагы кебек. Башкала БРИКС илләре саммиты һәм уеннарын кабул итәчәк. Бүген мэриядә шушы халыкара чараларга әзерлек штабы утырышы узды. Аңа бәйле рәвештә кайбер саннарга тукталыйк. Шәһәрдә 21 юлны ремонтларга, 56 фонтан урнаштырырга, 1 миллион чәчәк утыртырга җыеналар. Утырышта шулай меңләгән кунакны каршы алу һәм урнаштыру мәсьәләләре каралды. Новосибирскидан килгән турист егет уеннарга әнә шулай үзенчә старт бирде һәм тамашачы булып катнашырга вәгъдә итте. Әнисе ай сайын килергә риза. Спорт ярышына исә кунакларны 10 июньдә көтәләр. Әзерлек инде бүген үк тулы киченә алып барыла. Киләсе 2 айда Казан зур бер төзелеш мәйданын хәтерләтәчәк. Нәкъ универсиада вакытындагы кебек. Я прошу об одном. Подрядчылардан иң мөһиме сыйфат таләп ителә. Шәһәр халкыннан гафу үтенәбез, чөнки уңайсызлыклар булачак. Ләкин нәтиҗәсе куандырыр дип уйлыйм. Саммитка ил башлыклары зур делегация белән киләчәк. Бу бездән аеруча җаваплылык сорый. Это новый уровень гостеприимства. Казан күзгә күренеп үзгәрәчәк. Булакныгына алыйк. Анда 56 йөзмә фонтан урнаштырырга җыйналар. Су биеклеге 10 метрга җитәчәк һәм яктыртылачак. Эшләрне июнь башында тәмамлау бурычы куелган. Оренбург трактында кунакларны Казан дигән язулы стелла каршы алачак. Ул М хәрефенә охшаш символга әйләнер дип ышаналар. Шәһәр җәйгә чын мәгънәсендә чәчәккә күмелер. Яшелләндерүчеләр аларның миллионнан артык үсентисен утыртырга инде әзер. Моннан тыш йорт диварлары, коммуналь шелтәрләр,
жер асты һәм җир өсте кичүләре асфальт яңартылачак. Отключение потребителя мы постараемся избежать. Яңа трубалар салганда искеләрен сүтмичә торабыз. Шуңа күрә халык сусыз интекмәячәк. Тоташтыру эше бер көн дигәндә башкарылыр. В пределах одного дня, возможно. Все, что сделаем, все это останется нашим дорогим жителям. Эшләнгән бар нәрсә соңыннан халыкка хезмәт итәчәк. БРИКС чараларына килүчеләр асфальтны үзе белән күтәреп алып китми. Поэтому будем стараться делать качественно, чтобы этой работы хватило на долгие годы. БРИКС уеннарына 5000-гә якын спортчы көтелә. Алар универсиада авылында яшәячәк. Ачылышы 12 июньгә Россия көненә планлаштырылган. Әлбәттә инде бу чара безнең өчен иң мөһим чараларның берсе. Әзерләнәбез шул ук вакытта мәдәни чараларында әзерлибез, спорт объектларын, безнең 17 Казан спорт объекты әзерләнә. Аларның икесе муниципаль объектлар, капремонт бара әлеге вакытта. Һәм инде әлбәттә иң сөйенече ул республикадан да катнашучыларыбыз бар. Уеннар җәй башында узса, БРИКС илләре саммиты октябрьгә билгеләнгән. Аңа кадәр Казан ратушасын зур ремонт көтә. Шәһәрдәге туристлар фикеренчә, башкала бүген үк дәрәҗәле кунакларны каршы алырга әзер. Юллар чиста, урамнар чиста. Единственное, вот центрда прогулялись по Бауману, там ремонт идет. Немножко расстроились. Ну, приедем, как качан везде особый трейлер, наверное. Любой көнне кунакка каршы алырлык безнең хәзер шәһәр шундый чиста, мотор, бөтенесе төзекләндерелгән. Мин риза, бик канәгать. Халыкара чаралар башланыр алдыннан Казан җитәкчелегенә аерым бер имтихан тотасы. Башкалага террорчылыкка каршы куркынычсызлык таләпләрен тикшерү өчен махсус инспекция киләчәк. Илдар Сафиуллин, Люциан Фолин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Махсус хәрби операция ветераннары һәм аларның гаиләләре өчен Татарстанда Ватанны саклаучылар фондының кайнар элемтә телефоны эшли башлады. Ул оборона министрлыгының 117 номеры нигезендә булдырылган. Анда шалтыраткач өстәмә рәвештә бер санын җыярга кирәк. Аны буенча СВОда катнашучылар, Донбасс халкын яклаучылар 2014 елның 11 маеннан ДНР һәм ЛНРның хәрби частьләр составына керүчеләр мөрәҗәгать итә ала. Ярдәм сорап фондның Татарстандагы филиалына да килергә мөмкин. Ул Казанның Ямашев урамындагы беренче йортында урнашкан. Бүген Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан Республикасы генераль прокуроры Нигъмәтилла Юлдашев белән очрашты. Татарстан рәисе башта аны Казан Кремле белән таныштыра. Күзәтү мәйданчыгыннан бездәге тарихи объектларны карадылар. Үзбәкстан Татарстанның әйдә баручы тышкы икътисади партнерларының берсе. Товар әйләнеше орта һәм уртак проектлар гамәлгә ашырыла. Мәгариф, фән, мәдәният, туризм, спорт өлкәләрендә хезмәттәшлек алып барыла. Без киләчәктә Үзбәкстан белән барлык юнәлешләр буенча дустана мөнәсәбәтләрне ныгыту яклады ди Рөстәм Миңнеханов. Үзбәкстан генераль прокуратурасы делегациясе Имин шәһәр комплексы программасын өйрәнә. Торак фонды белән идарә итү проекты белән таныша. Шулай кунаклар Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркка һәм Казан Фиджитал үзәгенә барачак. Бүген Татарстан рәисе Мәскәүдәге Рамазан чатыры кунакларын шәхсән сәламләде. Поклонная тауында урнашкан мемориаль мәчет янындагы чатырда ифтар уздырдылар. Рөстәм Миңнеханов оештыручыларга рәхмәт белдерде. Республика дәүләт бүләкләрен тапшырды. Россия мөселманнары дини нәзарәте һәм Россия мөфтиләр шурасы рәисе Рауль Гайнетдин Татарстан Республикасы каршындагы казанышлары өчен ордены медале белән бүләкләнде. Ифтар вакытында СВОда катнашу егетләргә булышлык максатыннан хәйрия акциясе да үткәрделәр. Времена непростые, но тем не менее год семьи, и, конечно, семья – это основа нашего государства. И мы своим примером, мусульмане, они прежде всего, семья для нас самое святое. И то, что мы вместе с вами сегодня можем собраться, помолиться, вместе принять трапезу, это большое событие. Ел сайын шушлай матур итеп үткәрәбез дип, мин шәхсән сезгә рәхмәт әйтәм. Чөнки сез килеп, без Мәскәүдә яшәгән татарларга, Мәскәүдә яшәгән мусульманнарга, Мәскәүдәге хезмәт иткән илчеләргә бер зур бәйрәм кичәсе оештырасыз. Татарстан мөслимәләр берлеге дә хатын-кызлар өчен ифтар үткәрде. Анда дини белем бирүдә, хәйриячелектә, җәмәгать эшләрен оештыруда активлыгы белән аерылып торган гүзәл затлар җыелган иде. Алар вәгазь сөйләделәр, мөнәҗәтләр укыдылар, изге теләкләр теләделәр. Мөслимәләрнең ифтарыннан Фейрүзә Мәҗитова репортажы. غير المغضوب عليهم ولا الضالين
Коръән уку һәм тыңлау Рамазан аеның иң саваплы гамәле. Казан үзәгендәге күркәм залларның берсенә шәкертләргә дин сабаклары бирүдә, мохтаҗларга ярдәм итүдә, җәмәгать эшләрендә актив туташ ханымнар чакырылган. Алар инде үзләренең өлкәләрендә күп эшләр алып баралар. Килгәч, алар әйтә: "Менә мин хәзер җаныма тынычлык таптым" ди. Менә шул безнең иң кирәкле девизыбыз, максатыбыз. Кешеләр җанына тынычлык таба икән, без аларга Коръән укыйбыз, вәгазьләр сөйлибез. Һәм инде дөньяның яшәешнең менә бәхетнең рецептын бирәбез. Мөслимәләр берлеге быел 1000 хатын-кыз өчен ифтар ашлары оештыра. Монда хәйрияче хатын-кызларның ярдәме зур диләр. Катнашучылар арасында мохтаҗ гаиләләргә ярдәм итүчеләр күп. Без ел дәвамында дагын бөтен көннәрдә дәгән яхшы эшләр, изге эшләр белән шөгыльләнәбез. Но Рамазан аенда аерым дагын без ерак авыллардагы мәчетләрне төзекләндерергә күбрәк көч куябыз. Ерак авыллардагы мәчетләрдә, авылларда үзләрендә ифтар мәҗлесләре Хатын-кызлар җыелган җирдә милли кием салым тәкъдим ителә. Татарча изү, колфакларны оста ханымнар үзләре теккән һәм шиккән. Мондагы очрашулар абруйлы абыстайлардан вәгазь тыңлау белән кадерле. Сәхәр ашарга эшче кешеләр дә бар бит әле, яшьләр бар, тора алмаска, аларны да буларга була. Ә инде алар ашышлары килми икән, су, бер йотым су ичеп кенә булса да, сәхәр илаһи ният кылдым дип инде ураза тотмакка дип куеп яңадан ятып тора алалар. Мин үзем өчен бик күп шундый ачышлар ясадым. Бик күп шәхесләр белән таныштым. Казаныбызның шундый танылган абыстайларын күрү, аларның вәгазьләрен тыңлау миңа бик нык күңелемә ошады. Һәм инде бу мондый ифтарларга йөрү ул кешенең иманын ныгытадыр дип уйлыйм инде мин. Кунаклар арасында Иранның Казандагы генераль консулы Давуд әфәнде Мирзаханиның хатыны Захра ханым да бар иде. Ул 2 кызы белән килгән. Татарстанга 11 ай элек күченгәннәр. Быелгы Рамазанны Казанда уздыралар. Традицияләр охшаш. Мы читаем дуа и так кушаем так, как здесь, да. Очень похоже, очень близко традиция есть, да. Бу кичтә алар "Мин ничек намазга бастым" дигән конкурс игълан итте. Аның нәтиҗәсен Корбан гаетеннән соң ясаячаклар. Күп кеше Рамазан аенда намазга баса, күп кеше хаҗга барганда йөрәге ачыла. Гыйбадәт кылу сайын аның Аллаһ Тәгалә аның йөрәген ача. Мөслимәләр ифтары Рамазан ае ахырына кадәр дәвам итә. Шушындый аш вакытында танышкан туташ ханымнар инде бер-берсен кунакка дәшә башлый. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстан делегациясының Башкортстанга эш сәфәре дәвам итә. Соңгы җан исәп нәтиҗәсе буенча биредә 974 мең татар яши. 10 елда республикада милләттәшләребез саны 34 меңгә кимесә дә, Башкортстан татарлар күпләп яшәгән төбәкләрнең берсе булды һәм булып кала. Яшьләрдә милли үзаң тәрбияләү, гореф-гадәтләрне онытмау өчен 50ләп авылда татар тарихи-мәдәни үзәкләре эшли. Өстенлекле юнәлешләрнең берсе тарихи һәйкәлләрне саклау. Килем авылындагына да шундый 3 урын бар. Башкортстанның Бүздәк авылы. Ул беренче тапкыр 1740 еллардагы тарихи язмаларда телгә алына. Хәзер биредә 10 меңнән артык кеше яши. Шуның 6 меңе татарлар. Бүздәк авылының нәг уртасында татар тарихи-мәдәни үзәге урнашкан, 20 елга якын эшли. Үз фольклор коллективы, Курчак театры бар. Ел сайын балалар өчен милли гореф-гадәт, йолаларны өйрәтүгә юнәлдерелгән лагерьлар оештыралар. 27 милләт яши. Дус яшибез, тату яшибез. Безнең районда татар халкы үзенең бөтен белгән тарихларын, телен саклый. Күршедәге Килем авылында федераль әһәмияттәге архитектура ансамбле бар. Тарихы 18 гасырларга барып тоташа. Заманында әлеге җирләрне данлыклы татар морзасы Котлы Мөхәммәд Тәвкилев сатып алган була. Ул Петр I-ның төрек һәм фарсы телләренә тәрҗемәчесе булып эшләгән. Хәзер биредә Тәвкилевлар яшәгән сарай, аларның яу паркы бар. 1821 елда Башкортстандагы беренче таш мәчет тә шушында салынган. Ул бүген дә эшли. Борынгы иберне саклап калу нигезендә, мәчетне саклап калу нигезендә, менә безнең мәхәллә совет турысында карап, икесенә саклана, көчебез җиткәнчә, хәлдән килгәнчә һәр вакытта нинди генә ремонт, нинди генә җиһаз кирәкмәсен, мәчетебезгә фермерлар безгә ярдәм итәләр, Аллага шөкер. Якында гына борынгы мөселман зираты бар. Каберлекләрдәге язулар 17 гасырларга ук карый. Бу авылның тагын бер тарихи ядкәре. Милләтне дин аша саклау хакында Васил Шейх Разиев, Россия мөселманнары үзәк диния нәзарәт рәисе Тәлгат хәзрәт Таҗетдин белән очрашып сөйләште. Шуның бер юлы
елда Казанда уза торган бөтен Россия татар дин әһелләре җыены диләр. Быел ул май аена билгеләнгән. Татарстанга килгән кунакларны Изге Булгар җыенына алып барып, ислам дине рәсми кабул ителгән урынны күрсәтергә планлаштыралар. Башкортстанда бүген 974 мең татар яши, 10 елда 34 меңгә кимесәләр дә, республика илдә татарлар саны буенча иң зур төбәкләрнең берсе булып кала. Без Башкортстанда шушы хезмәтләрне кылабыз. Булсын мәдәниятебезне һәм аның тарихи, нинди генә бөтен дөнья татар конгрессының нинди юнәлешләре бар, ул хатын-кызлар белән эшләү, тарихны өйрәнүчеләр белән, дини оешмалар белән, мәгариф системасы белән хезмәт итә. Таҗетдинов Әсхәт Әскәр улы Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнә. Татарлар республика үсешенә зур өлеш кертә дип белгечләр. Әсхәт Минхаҗетдинов монда ярты гасырдан артык табиб булып эшләгән. Ул 70тән артык фәнни эш авторы. Татарстанда туып үскән, Бөек Ватан сугышы вакытында Башкортстан егете белән дуслаша һәм аның туган ягына күченергә вәгъдә итә. Дусты яу кырында һәлак булуын белгәч, Әсхәт абый Уфада яши башлый. 3 апрельдә ул 100 яшен тутырды. Ömür boyunca fizik işledim. Şunsuz ben okuda olmasıyım, dede olmasıyım. Mana sizge de 100 yıl, bizning respublikada 100 yıl, şuna göre siz tatar kişisi bularak, millet kişisi bularak bizning için zor şahıs. Buyuk Vatan Savaşı veteranı. Şuna göre sizge indi, mana rahmet. Татарстанлыларның Башкортстанга эш сәфәре ике арада тарихи элемтәләрне ныгытып, яңа хезмәттәшлек юллары булдыру мөмкинлеге бирде диләр. Башкортстаннан Рүзәл Шарипов, Лейсан Сәйтова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанга эшлекле сәфәр белән Архангельск өлкәсенең хатын-кыз депутатлар палатасы әгъзалары килде. Алар безнең Мәрхәмәт Милосердие берләшмәсе вәкилләре белән очрашты. Кунакларны Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов сәламлый. Ул республикада тормышка ашырыла торган проектлар белән кызыксынулары өчен рәхмәтен белдерде. Делегацияны Дәүләт Думасының гаиләне яклау комитеты рәисе урынбасары Елена Вторыгина җитәкли. Очрашуда төбәкләрнең социаль сәясәте, гаиләләрне ныгыту, туучылар санын арттыру мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Алга таба да хезмәттәшлек итәчәкләр. Депутатлар Казан гаилә үзәген, Адымнар мәктәбен карыячак, исем кушу йоласы белән танышып, Татарстанның яшь парлары белән очрашырга җыеналар. Без женской философии оценки происходящей. Хатын-кыз фәлсәфәсе аның төрле вакыйгаларга карата мөнәсәбәте бик әһәмиятле, аеруча быел илдә игълан ителгән гаилә елында. Сезнең ярдәмегез белән күп кенә мәгънәле һәм кирәкле проектлар тормышка ашырылыр дип ышанам. Аралашу һәм тәҗрибә уртаклашу өчен уникаль мөмкинлек бу. И надеюсь, что обязательно вы этот год сделаете удивительно красивым и очень содержательным. Закон, канун нигезендә дә нәрсәләр эшләнгән, гаиләне, хатын-кызларны, балаларны аларга ярдәм итер өчен. Менә аларның регионнарында да, Архангельск өлкәсендә дә анда нинди яхшы тәҗрибәләр бар. Менә бүгенге көндә алар үзләренең кейсларын алып килделәр, без үзебезнеке. У Татарстана есть чему учиться. Татарстан тәҗрибәсен өйрәнәсе килә, иҗтимагый берләшмәләрнең ничек эшләвен, нинди кызыклы проектлар бар карарга телибез. Бездә дә күрсәтерлек хезмәтләр бар. Бу Поморье гаиләсе, Хыяллар чынга аша, балачак территориясе кебек проектлар. Яшь башкаручылар һәм авторлар өчен яңа конкурслар булдыру, халык җәүһәрләрен мөстәкыйль милли мәдәни проект дәрәҗәсенә күтәрү, яңа татар җыры конкурсына җибәрелгән текстларның сыйфатына игътибарны арттыру, Шәрык базары халыкара фестивалендә катнашучыларның географиясын киңәйтү. Рәшит Вахапов фонды хәзер шушы проектларны тормышка ашыру белән мәшгуль. Алар аша татар мәдәниятен башка халыкларга танытабыз. Үзебез өчен яңа башкаручылар ачабыз ди фонд җитәкчелеге. Фестиваль татар мәдәниятен үстерү, мәшһүр татар җырчысы Рәшит Вахапов исемен мәңгеләштерү, төрки халыкларның уртак мәдәни мирасын танытуга юнәлтелгән. Юбилей уңаеннан Рәшит Вахапов фонды төрледән-төрле проект һәм концертлар әзерләгән. Зур төбәкләрдә, әйтик, Мәскәү, Уфа, Түбән Новгород өлкәсе һәм кайбер читләргә дә чыгып, быел Вахапов фестиваленең зур концертларын үткәрәчәкбез һәм көз көне зур юбилей концерты Казанда була.
Яңа татар җыры 4-нче тапкыр гына оештырылса да, халык арасында популярлык казанып өлгерде инде. Конкурска 200-гә якын сәнгать әсәре җибәргәннәр, 15 җиңүче дип табыла. Аларны 18 апрель көнне Казанда гала-концертта тәкъдим итәләр. Мин үземчә кабул итәм. Мин кино күбрәк, менә дөрес бәясен бирергә тиеш. Мәсәлән, минем кырымда бар иде, утырды Рифат Җамал. Ул үзенең бу текстның ничегрәк дөрес урнаштырылырга тиешлеген ул профессионал күзлектән бәяләде. Концертта узган 3 сезонның хитлары да яңгыраячак. Бу конкурс репертуар мәсьәләсен хәл итәргә ярдәм итәде җырчылар. Рояз Фасыйхов кичәдә күпләргә таныш бер сүз җырын башкарачак. Бу җыр нәкъ менә шушы проект нигезендә аркасында дип әйтик инде, рәхмәте белән туган җыр, һәм ул минем репертуарда бик матур урын алып тора бүгенге көндә. Һәм үзен башкаручы буларак әйтәм, бу фестивальдә бик матур җырлар сайланып ала һәм ул җырларны җырлау мөмкинчелеге бөтен кешегә дә бар. Фондның тагын бер проекты халык җәүһәрләре. Быел ул мөстәкыйль милли-мәдәни проект дәрәҗәсенә күтәрелә. Безнең максатыбыз һәр татар төбәгенә, һәр татар авылына һәм хәтта һәр татар гаиләсенә барып җитү. Теге яки бу сәбәпләр аркасында профессиональ сәхнәдә күренмәгән, әмма ләкин бик талантлы булган җырчыларны, безнең музыкантларны табып, эзләп, шуларга социаль ярдәм дә күрсәтү һәм аларны халыкка да күтәрү. Шәрык базары дип аталучы халыкара фестивалендә үзгәрешләр көтә. Монда 50 милләтнең мәдәнияте тәкъдим ителәчәк. БРИКС илләре вәкилләре катнашуы көтелә. Быелгы фестиваль кысаларында тәүге тапкыр халыкара фәнни-мәдәни конференция оештырырга, төрки һәм шәрык мәдәниятләренең яшь башкаручылар конкурсын үткәрергә планлаштыралар. Әгәр дә проектлар масштаблы икән, алар профессиональ дәрәҗәдә яхшы итеп оештырылган, тупланган, эшләнелгән икән, нишләп кирәк булмасын? Ул бит безнең милләтебезнең йөзе, күрсәткече, һәм без киресенчә моны белән горурлана алабыз. Вахапов фестиваленең яшь башкаручылар конкурсына гаризаларны әле 10 апрельгә кадәр кабул итәләр. Монда үзенчәлекле тавышка ия булган талантларны эзлиләр. Яны Бәхтиев, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде. Хәзер реклама, аннары Рәдис Гарипов һава торышы белән таныштырыр. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Желаете большего? Достигайте лучшего. В апреле премиальные внедорожники Exit с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Exit-центре РРТ 207 2080. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Это вы подключились к спутниковому ТВ, телекарта по акции умножаем на 10 и сразу получили на счет в 10 раз больше первого платежа. И никаких фокусов. О телекарте и акции умножаем на 10 вы всегда узнаете на телекарта.тв. Подключай, в 10 раз больше получай. В ленте с 4 по 14 апреля праздник Ураза-Байрам. Скидка до 43% по красным ценникам. Масло сливочное, азбука сыра, 180 граммов, 119 рублей. Лента. Забота о себе начинается с малого. Больше гулять, работать в саду. А забота о финансовом здоровье начинается в офисах Центра Финанс. Воспользуйтесь акцией на деньги с ежедневным платежом 0 рублей для новых клиентов. Узнайте больше о том, как улучшить свое финансовое самочувствие в офисах Центра Финанс. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда біраз салқынайта синоптиклар явым-төшем фаразлыйлар. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Арча, Биектау һәм Яшелүзәндә болытлы, яңгыр һәм җепшек кар явачак. Көндез температура 5 градус җылы, төнлә 2-3 градус салкын. Буа, Тәтеш һәм Чүпрәледә болытлы. Карлы яңгыр фаразлана, көндез температура 6 градус җылы, төнлә 1-2 градус салкын. Чистай, Мамадыш, Нурлатта болытлы, җепшек кар һәм яңгыр. Көндез температура +6-9, төнлә 0-2. Яршаллы, Сарман һәм Минзәләдә болытлы, яңгыр һәм җепшек кар, көндез 8-9 градус җылы, төнлә 1-2 градус салкын. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда температура көндез +10-11 градус, төнлә 0 градустан +1 градуска кадәр. Монда да яңгыр, урыны белән яшен яңгыр явачак.
Республиканың туристик шәһәрләрендә дә температура бераз төшә. Зиядә температура көндез +5 градус, болытлы булачак, яңгыр һәм җепшек кар көтелә. Төнлә -2 градус. Болгарда көндез +6, төнлә -1. Монда да болытлы, карлы яңгыр фаразлыйлар. Алабугада болытлы, җепшек кар һәм яңгыр. Көндез температура 6 градус җылы, төнлә 2 градус салкын. Татарстан башкаласында да болытлы булачак. Көндез температура 6 градус җылы, төнлә 1 градус салкын. Атмосфера басымы нормадан югарырак 756 мм. Җил төньяктан секундына 5 метр тизлектә. Дымлылык 80%, җирнең магнит кыры тотырыксыз. Әлегә шулар, сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов иде. Сәламәт булыгыз.